Һәр чор хезмәт каһарманы мактауга, игътибарга лаек. Хезмәте барның хөрмәте бар шул. 29 мартта илдә бөтен Россия хезмәт батырлыгы дәресе үтте. Аңа Зәй колледжда кушылды. Әлеге уңайдан беренче курс студентлары өчен ватанны хезмәт белән танытучылар дип исемләнгән чара оештырылды. Дәрес Стахановчылар хәрәкәтеннән башланып, сугышка кадәр һәм аннан соңгы еллар хезмәт каһарманнары презентацияләнде. Завод фабрикалары хезмәтчәннәре дә югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешеп төрле бүләкләр казана. Зәйдә район үсешенә үз өлешен керткән талантлы һәм хезмәт сөючән якташларга байды Людмила Михаҗева. Алар якташларыбыз социалистик хезмәт каһарманнары Мария Хөснетдинова һәм Вениамин Григорьев, хезмәт Дона орденының тулы кавалеры Мәсгуд Гыйльфанов. Чара барышында студентлар каһарманлык, патриотизм кебек төшенчәләр турында фикер алыштылар. Кешеләрнең хезмәт батырлыгы ул ватанны ярату билгесе, үз эшен яратканнарга күрсәткечләрен яхшырту өчен мөмкинлекләр җитәрлек ди Екатерина Пономарёва. Шул рәвешле чарада хезмәттә каһарманлык кылу төшенчәсе кызыл җеп булып сузылып барды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре.